Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы студияда Альбина Валиева бүгінгі шығарылышның төп темалары. Оқиларда волонтерлық белән дә шөгыльләнәләр. Безнең хөрмәтле сугышчыларыбыз, сезнең җиңү белән кайтуыгызны көтәбез. 3нче буын университеты студентлары хәрбиләргә коры душ ясыйлар. Ачыктан ачык сөйләшү, халыклар дуслыгы йортында ил сакчылары мәктәп укучылары белән очрашты. Мохтаҗларга ярдәм кулы сузалар. Авыр вакытларда миңа тәкъдим иттеләр, менә шулай ярдәм точкасына килергә. Ихлас үзәге авыр тормыш хәлендә калган кешеләргә булыша. Сезнең тавышыгыз кирәк. Арина Кияшка «Голос дети» тапшыруының финалына чыгу өчен көрәшәчәк. Борынгыдан килгән йола. Барыгызны да кылмакча улына казы мәсьәлә китеп калабыз. Көн темасы тапшыруы кунагы шәһәр һәм район халкын каз өмәсенә чакыра. Укудан соң волонтерлык үзәгенә килеп хәрбиләргә ярдәм итәләр. Сүз 3нче буын университетында белем алучы мөхтәрәм шәһәрдәшләр турында бара. Волонтерлык факультеты игелекле йөрәкләр төркеме активистлары тәкъдиме белән ачыла. Аларның эш барышын безнең иҗат төркеме дә күзәтеп кайтты. Берсе туқыма кисә, икенчесе махсус сыйыклык сыңдырылган салфетка һәм куллану тәртибе язылган инструкциясыны пакетларга тутыра. Хәрбиләр тәнне шуның белән юып, соңыннан сөлге белән сөртүнәләр. Әзер коры-душка 2 тамчы суда җитә ди волонтерлар. Көтәбез сезне, барыгызны да, исән-сау кайтуыгызны. Химиклар проспектындагы 72 адресы буенча урнашкан гуманитар ярдәм пунктында Разия Хайруллина еш кунак. Түбән Камалы 3нче буын университетында укый. Волонтерлык факультеты игелекле йөрәкләр төркеме тәкъдиме белән ачыла. Безнең хөрмәтле сугышчыларыбыз, сезнең җиңү белән кайтуыгызны көтәбез. Һәм дә сезгә ныклы сәламәтлек, хезмәтегездә, авыр хезмәтегездә җиңеллек телибез. Тизрәк җиңеп кайтуыгызны телибез. Яннан соң яра булса инде, бетә торып, тиз төзелә торганы булсын. Уртак эшкә һәркем үз өлешен кертә ала. Гуманитар ярдәм җыю пункты дүшәмбедән шимбәгә кадәр эшли. Якшәмбе ял көне. Гөлия Нигъматуллина, Анастасия Шакирова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Халыклар дуслыгы йортында ил сакчылары белән очрашу узды. Һәр кемнең үз язмышы. Кемдер яраланып кайткан, кемдер кыска вакытлы ялда. Очрашу сорау-җавап форматында узды. Солдатлар махсус операциянең әһәмияте, хезмәттәшләренең батырлыгы турында сөйләделәр. Мәктәп укучылары конкрет мисалда чын геройларның янәшәдә яшәвен күрделәр. Кич ахырында хәрбиләргә истәлекле бүләкләр тапшырдылар һәм вафат булган каһарманнарны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Көзге чакырылыш кысаларында тагын 34 Түбән Камалы армияга китте. Егетләр Көнчыгыш һәм Үзәк хәрби округлар бүлекчеләрендә, шулай ук Коры җир гаскәрләрендә хезмәт итәчәк. Түбән Кама районы комиссары һәм махсус хәрби операциядә катнашучылар булачак солдатларга исән-сау һәм уңышлы хезмәт итеп кайтуларын теләде. Чираттагы озату 24 ноябрьдә узачак. Көзге чакырылыш кампаниясе вакытында барлыгы 250-дан артык Түбән Камалыны хәрби хезмәткә җибәрү планлаштырыла. Ихлас үзәге авыр тормыш хәлендә калган кешеләрне чакыра. Монда милләтенә һәм диненә карамастан өйсез калганнар, пенсионерлар, мохтаҗлар килә ала. Әлеге пункт Вахитов проспектындагы 13нче йорт адресы буенча урнашкан. Ул 4 ел элек Салих Хәзрәт Ибраһимов башлангычы белән ачылган. Биредә барлык шартларда тудырылган. Йокы урыннары, душ, ашханә бар. Мөрәҗәгать итүчеләрне кайнар ризык белән тәэмин итәләр, эш табарга һәм документларны торгызырга булышалар. Белешмәләр өчен телефон номеры экранда күрсәтелгән.
Хәзерге вакытта үзем генә яшим. Малаемнан калган баланы үстерәмен. Икебез генә яшибез. Әзрәк авыр вакытларда пенсиям аз. Авыр вакытларда миңа тәкъдим иттеләр, менә шулай ярдәм точкасына килергә. Продуктлар белән алабыз. Бик зур рәхмәт ярдәмнәренә. Ураза бәйрәмнәрендә ашка чакыралар. Картлар көнендә, бәйрәмнәр көнендә тоже организованный ашка чакыралар. Бик зур рәхмәтләр. Мәчет территориясендә дә җыялар. Сөйлер яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең WhatsApp номеры 8 917 90 73 077. Арина Кияшка «Голос дети» тапшыруының финалына шығу үшін күрешәчәк. Түбән Кама кызы проектның 2 этабын уңышлы узган, әмма 3-сеннән төшеп калган. Шулайда аның җиңү яуларга мөмкинлеге әле бар. 9 бала өстәмә этапта җырлаячак, шуларның 3-се генә финалга чыгачак. Аларның язмышын сез, телевизор караучылар, хәл итәчәксез. Туры эфирда тавыш бирү оештырыла. Программаны иртәгә 21 ноябрьдә карагыз, башлана 21 сәгать 45 минутта. Каз йылку каурыйдан әйберләр ясау, халык уйнары, кыйма һәм ботка белән сыйлану. Татар халкының иң матур йолаларының берсен күрергә теләсәгез, Кылмакчы авылына килегез. Бәйрәм 22 ноябрьдә узачак. Күңел ачу программасы турында тулырак көн темасы тапшыру кунагы сөйләр. Фестивальне үзәкләштерелгән китапханәләр системасы белән авыл халкы берлектә уздыра. Барыгызны да Кылмакчы авылына казы мәсәленә китеп калабыз. Килегез, бездәге матурлыкны көрегез. Килеп кергәч, игътибар итегез. Уң якка борылып карасагыз, Баһадирдай имән үсеп утырган тау каршала. Анда безнең авылыбыз исеме язылган. Эчкәрәк уссагыз, Инеш чишмәсенә тап буласыз. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичкүн 1дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар, кичләрегез күңелле һәм файдалы булсын.